Алтыншы форум, соңғы шығарылыш. Әйдәгіз әлі жейіні яңадан еске түсірейік. Жей біздің БТТ форумына башланып кетті. 2020 жылдың форум жырлары һәм биюләрінің презентациясы болды. Жанлы сәләтіне Шарафиев Рамил алып барды. Мен репортажларына түсірдім, қонақ болып та кірмедім. Икенші форум, ижад билер форумның 5 жылдық юбилейі еді. Анда актер Головин келді, сәләтінің заманша гимні яңғырады. Жүйкендіріп ерәклерді ашқырдыстым, Жанлы сәләт шығарылышының рекорды 1 сағатта 4 минутлық шығарылыш болды. Ләкин, анда да мені қонақ етіп шақырмағандар еді. Сәлем достар, эфирда 3-ші форум яңалықлары. 3-ші форумға 8 төп алан келді. Асыл ғайлә проекті озды. Еш үйрәклер спецпроекті өзәрінің мақсус спектакльларын форумда тәғним еттілер. Илна Софиуллин ақыры концертта өзінің шығышын көрсәтті. Жанлы сәләтінің албарышысы Ильсур Нафиков еді. Қатта ол да мені эфирға қонақ еттіріп шақырмады. 4-ші форумда біздің медиа лабораториялар бар еді. Бұл форумға Элвин Грей келді. Ең ұзын форум еді, білесіз келсе 6 күн давамында барды. Һәм жанлы сәләтке мен Элвин Грейден интервью алдым. Мені бір кімді қонақ еттіріп шақырмады шында. 5-ші форум. Президентіміз Меңдіханов Рүстем Нұрғалиұлы келді. Сәләт отарында бірінші помидорлар қызарды. Бұлар ikisi бірінші бәйлі мекен. Ярат. Ол форумда жанлы сәләтні 24.800 кіші қорады. Рекорд. Қызланышқа қаршы мен ол шығарып сырда қонақ болып келе алмадым шол міне. 6-ші форум біздің РДШ білән бірге ішлей. Әм соңғы кешілі біздің жукбокс түркімі шығыш жасаяшақ. Бәсіңіз келсе емем, жанлы сәләтті Рүстем абай Меңдіханов қонақта болды. Кешеген әкін әлі Темір абай Сүлейманов болды. Мен қаман жоқ, қаман мені қонаққа шақырмайды. Мен бар эфирға ләге шәкмін. Алқышлар Лейсан апа, Низамова, Тимур абай, Тарасов.
Әйдәк, тағын bir qat alqışlап алайық әлі. Ләйсән апа, Тимур абый. Ләйсән апа инде сәләттә 60 тапқыр булған. 18 яшы тулғаш 15 төрле эштә эшләргә өлгергән һәм студентлар язы конкурсы җиңүчесе. Ләйсән апа һәм Тимур абый ул үзегез күреп торасыз, көндә төсле күлмәкләр кия, гитарда йомык күз белән уйный ала һәм автор башкаручы һәм менә дигән егетебез. Тимур абый, Ләйсән апа, әфәрин сезгә. Һәм инде исәнмесез, хәерле кичләр, сәлам барчагызга да җанлы сәләт дәвам итә. Янәдән безнең чыгарылышыбыз бүген инде әз генә шундый моңсурак, чөнки форумның, лидерлык биләр форумның һәм гомумән монда сәләттә, биләрдә без төшергән җанлы сәләтнең соңгы чыгарылышы. Без әйтеп китәм тагын бер кат, сез безне ВКонтактеда яки YouTube'та карый аласыз, һәм инде комментарийлар яза аласыз. Монда инде комментарийлар Гүзәл апа Усмановадан безгә җиттеләр. Җанлы сәләт командасы, сез әфәрин, сәлам ислам абый. Җанлы сәләт командасы. Әйдәк Гүзәл, үз-үзебезне алкышлап алыйк әле. Сез шундый әфәрин. Һәр берегез кемнәр монда бу студияда минем белән бергә, мин монда бер үзем генә түгел, монда шәп зур команда эшли. Һәм инде башлар алдыннан һәр вакыттагыча без рәхмәтләребезне белдерәбез безнең партнерларыбызга һәм алар турында әйдәгез әле мин сөйләп китим. Бик зур рәхмәт Яшьләр дипломатия академиясына, шулай ук Россия мәктәп укучылары хәрәкәте Бөтен Россия иҗтимагый дәүләт балалар яшь үсмерләр оешмасына, Созвездие йолдызлык ачык республика күләм телевизион яшьләр фестиваленә, Татар радиосы милли радиостанциясына, Таттелеком операторына, шулай ук рәхмәт безнең партнерлар, югары мәгълүмати технологияләр һәм мәгълүмати системалар мәктәбенә, программистлар мәктәбенә, Мәскәү политехника университетына һәм алып баручылар өчен, минем өчен, ягъни бүген махсус кием тәкъдим иткән безнең яраткан, менә аларга йөрәкләр, Сәләт Стор, менә күрәсез, монда Сәләт дип язылган, шапкан футболка. Кичә башка футболка иде, бүген яңа футболка. Һәр көн юк. Ишетәсезме, кемдер шакый? Кая шакыйлар? Так, ялгышмасам, монда нәрсәдер? Охо. Воу! Фаил абый, синме бу? Әйттем бит эфирга эләгәм дип. Сәлам Фаил абый. Син ничек монда килеп җиттең? Мин Анда портал ниндер бар, ялгышмасам. Мин репортер төшерүгә диванның астына кіріп яттым, эфирдан калмыйм әле дип. Мин сине күрмәдем, син монда ничә сәгать көтеп утырасың бу мизгелне? Беләсеңме, менә йокы туйганын сизәм. Димәк, инде бер якынча 3 сәгать тирәсе ятканмындыр. Йоклап алдың. Ярый, әфәрин, йоклап алдың, ял итеп алдың. Рәхим ит эфирга. Эфирда керде, чыкты рубрикасы. Әфәрин. Әйе, дуслар, кірді шықты рубрикасы һәм ниһаят Фаил абый тагын бер кат, мин бик шат сине күргән. Мин видеоны карадым бит башта. Беренче форум, икенче форум, ничә форумнар түздең һәм ниһаят син монда биредә, мин бик шат сине күргән. Рәхмәт. Әлбәттә, мин көнләшәм сезнең эшегезгә. Сез монда рәхәтләнеп кондиционер астында утырганда, мин тегендә кырда, тузанда, кояшта йөргә туры килә. Әйтәм, кайчан мин дә шушы студияда гына утырып, үзебезнең тамашачыларны сөендерәм икән дип уйлаган идем. Ниһаят килеп җитте ул вакыт. Әйе, менә бу алкышлар һәм мин беләсез, мин шуны әйтәсе килә, әлбәттә монда алып баручылар үзгәрә, анда Радиф абый, Рүзәл абый, Илсур абый, Рамил абый, хәзер мин син бит монда, җәй дәвамында. Мин әйтердем, син бит җанлы сәләтнең талисманы. Син һәр чыгарылышта син бар. Син бар, шуңа күрә сиңа бик зур әфәрин, бик зур рәхмәт. Һәм менә син 6 форум дәвамында монда ничек сиңа форумнар? Сөйләп кит әле безгә. Искитмәле, беләсеңме, иң кызыгы нәрсә, алар берсеннән аерыла. Гадәттә инде мин уйлаган идем, бер эшкә ияләнеп, бер эшкә күнгәннән соң барысы да бер төрле барыр дип. Юк, монда чыгыштан чыгышка аерыла, мисал өчен алып баручы икенче булгач, аның алмаштырып торгач, спецификасы бүтән шулай бит безнең инде тамашачылар беләләр, инде безнең интерлар алмашып тора. Шуңа күрә һәр вакыт эзләнүләр, һәр вакыт каяндыр яңа мәгълүмат, эзләү, табу фактлар һәр вакыт яңарып тора, шуңа күрә бик кызык. Менә анысы бик мөһим. Теге иҗат кешесе өчен бер эш белән генә шөгыльләнеп,
өзіңні яндыру ихтималы бар бит. Аманда андай хәл була алмый дип уйлыйм. Армадыңмы? Юк. Кайтасы киләме? Монда киресенчә без бит инде килеп китеп йөрибез һәм монда килгән вакыт ул киресенчә эш вакыты түгел, энергия алу вакыты сыман дип уйлыйм Мин мин. килешәм синең белән. Шундый провокационный вопрос менә сорау, бу 6 форумның берсесе бармы диге иң яраткан форумда? Менә бусы Монысы провокация. бу юк, провокация, ләкин менә бу ике көндә бик кызу бит инде, шулай бит. Һәм әле бүген генә уйладым, әйтәм, ой, бер форумда яңгыр яуган и шундай рәхәт булган иде дип уйлап куйдым. Әйе, шулай мин ялгышылмасам берничә форумда булды яңгыр. Рәхмәт һәм инде күп кенә без күрдек репортажлар, син төшергән. Менә шул репортажлар төшергән вакытта берәр нинди кызыклы хәлләр булдымы соң шул турыда тамашачыларга кызык бит инде ул за кадрым нәрсәләр була. Бер кызыклы хәл булды, мен инде эфир вакытында кровать астынан килеп чыккан идем берсендә һәм микрофоным төшеп калды. Аңса үзенә бер кызыклы хәл булды. Калган инде ул һәрвакыт кызык. Чөнки ул бит тере аралашу. Без инде теге нидер әзерләнгән җаваплар, әзерләнгән сораулар бирмибез. Без менә хәзер монда, хәзер дигәндә инде бирабыз сорауны һәм шуңа күрә ул һәрвакыт кызык. Чөнки ул җанлы. Җанлы, иң мөһиме җанлы репортажлар. Ярый, рәхмәт. Һәм инде менә рубрикаларда бик күп мәзәкләр. Әле син монда сәл безнең кичә шарабызды. Белгәнемчә, син дә әзенә сәл кешеләргә булыштың. Теге мөмкинчелек булса, син булышасың, ниндер мәзәкләр уйлап табасың. Репортажлар һәрвакыт мәзәкләр. Ничек уйлап табасың син ул мәзәкләрне? Бармы синең берәр нинди шундый лайфхак дип әйтәйин? Монда мәзәкләр уйлап табуга килгәндә, ул бит инде әйтергә кирәк, КВН мәктәбе барыбер да үзенекен итә. Ничә еллар буе аның белән шөгыльләнгәч, гомумән тамашачылар өчен дә бәлки кызыктыр һәрбер мәзәкнең аның үзенең бер төзелеше бар, аның үзенең бер схемасы. Шулай бит һәм инде ул бер ияләшкәннән соң ул автомат рәвештә теге башта кирип кала һәм инде сүзләрен генә салып куйсаң, теге мәзәккә килеп чыгарга мөмкин. Һәрвакыт эшләми ул. Һәм инде импровизация. Импровизация, әлбәттә. Импровизация кирәк. Әйдә хәзер дә синең белән сүзләй. Уен-муен уйнап алыйк әле. Уже исеменең импровизациясе көчле, уен-муен. Әйе. Һәм безнең хәзер сиңа дүрт сүз әйтергә кирәк булачак. Хәзер без яңа сөрәннәр уйлап табабыз. Яңа дүрт булачакмы, егетләр? Дүрт, ярый. Димәк, дүрт булсын, хәзер син дүрт сүз әйтәсең. Вот нинди сүзне телисең, менә шуларны әйтәсең. Аннарсын без кайбер сәләттә инде булган сөрәннәргә кушабыз ул сүзләрне һәм карарбыз нәрсә килеп чыгар. Әйдә, беренчесе китек. Әйдә, сөрән булгач инде ул бөтен аланнарга борчып торган бер сүз барга тиеш, ул әлбәттә душ. Душ. Беренче сүз язып койдык, супер. Икенче сүз. Кондиционер. Кондиционер бу иң актуаль һәм кирәкле әйберләр форумда, шуңа күрә біз аларны кулланабыз. Кондиционер икенче сүз булды. Курултай булсын әйдә, сәләтнең иң зур шатыры, иң шәп шатыры дип әйтик. Анда кондиционер юк? Менә кушсак душта кондиционер табылса. Менә курултайда душ та булса. Һәм җанлы сәләт. Вау, дүртенче сүз җанлы сәләт. Димәк, тагын бер кат. Беренчесе булды душ, икенчесе кондиционер, өченчесе курултай, җанлы сәләт. Димәк, хәзер безгә егетләр, монда текст булачак безнең экранда ялгышмасам, һәм син шул текстны, шул сүрәне менә нәкъ менә күз алдына китер, син хәзер алан директоры өлкән Айдаманы, син балалар белән бергә бу сүрәнне кычкырасың. Биредә без. Алар минем янымдамы? Алар синең яныңда, башка аланнар барысы да сине тыңлый. Һәм әзерме барысы да? Супер, әзер. Китек. Беренче сүрән, давай, супер. Так, лиловая, понтовая, курултай. Супер. Язып күрә. Лиловая, понтовая, курултай. Безнең хәтта шатырларның аерым сүрәннәре килеп чыга. Булырга мөмкин, әйе. Лиловая сүзен ак, понтовый, курултай дип эшли алабыз. Димәк, икенче сүрән шулай ук әзер. Юк, монсы... Югалтты, качты бу тиз генә. Без көтәбез. Беренче сүрән миңа бик ошады. Нәрсә? Әзер. Димәк, карыйбыз. Егетләр әзер диләр. Без инде әзер, әзсез. Әзерме? Сездә үзегезнең бәлки менә комментарийларда булмаса, әйе язырга мөмкиннәр, комментарийларда берәр яңа Айгөл апа Габдрахманова, Рафис Нуруллин, Гүзәл апа Османова, кемнәр безне карый, әйдәгез берәр сүрән уйлап табып языгыз әле комментарийга. Без
әзір болмасақ, біз әлі комментарийдан оқырбыз сізге сүрәнләрегезне. Ул сүрән форумга багышланган, берәр нинди аланга багышланган була ала, яки шатырга мәсәлән, чөнки Фаиля буйында корылтайга. Күпләр бәлки ашханага багышларлар шулай бит. Ашханага һәм беләсеңме, белгәнемчә монда иң яраткан ризык сәл кешеләрнең ул булочка. Сгущенка белән әлбәттә. Сгущенка белән булочкага безгә сүрән кирәк. Минемчә берничә. Син күргәнең бармы аны? Чигитер башлыйлар башта менә тешләр алдыннан һәрбер сәлкешне һәрбер әйдәмәнең башына бер генә фикер. Сгущенка булса ярар. Тешли хоп. Сгущенка инде о. Сөйлисең, минемчә нинди бер реклама төшерергә кирәк, менә шундый замедленный кадрлар, анда тәмле килеп чыкты инде. Тәмле килеп чыкты, син аны ашыйсың, анда сгущенка. Нәрсә егетләр? Без әзер. Всё, біз әзер. Демәк, Рәхимит икенче сүрән Фәйлә бай. Мен калсалар сезделәр безнең вакытсызганны. Бу подстава иде. Әйдә. Алда Гөлхәй, монда кондиционер, шуны бел, хәй. Алда Гөлхәй, монда кондиционер, шуны бел, хәй. Теге ритмга туры килмәсә дә бик шәп һәм монда кондиционер, без кондер дип әйтә алабыз. Мен калса кондиционер булган кычкырып әйтергә ярамый, чөнки кычкырып тулачак. Әгәр дә Аллай кычкырса, бу шатырда 5 минуттан соң ул тулы булачак сәл кешеләр белән. Ох, чыннан да кызык көннәр, дуслар, монда плюс 30-31-гә кадәр җылына. Әле ул һава торышы 30-31 градус, әйме, амандагы мөхитнең температурасын алсаң, сәләтләрнең сәлкешләрнең температурасын. Как раз безне хәзертегә. Кем душ без душ? Кем душ без душ? Димәк, безнең душның да сүрәне барлыкка килде. Һәм әйдәгез, соңгы сүрән. Мөмкин булса, син бит 400 әйттеңме, мин хәтерләмим. Әле кайсысы безнең душ булды, кондиционер булды, Жанлы сәләт булсын, бергә булсын. Супер. Хәзер минемчә без кичке ашка барган вакытта менә шулай әйтеп була. Жанлы сәләт булсын. Жанлы сәләт булсын. Жанлы сәләт булсын. Барыбер барлык сәлкешләр бергә булсын. Сгущенкалы булсын. Сгущенкалы булсын. Фаиля басы, бик зур рәхмәт сиңа. Рәхмәт сезгә. Бик шат идем сине күрергә монда, Рәхимит. Рәхмәт икәнсең. Тамам чакырыгыз, яме? Чакырырбыз әлбәттә. Мин дә чакырам сезне кырга. Кырда инде. Кырда, но ләкин бик комфорт диванда утырабыз. Димәк, бик зур рәхмәт Фаиля абыйга, тагын бер кат алкышлап алыйк әле. Хәят егетләр, кызлар, мин бит әйткәнемчә, Фаиля абый ул бит инде жанлы сәләт эфирларының талисманы, ул һәр эфирда сез аны күрә аласыз. Без алып баручылар һәр вакыт үзгәрәбез, менә ул чыннан талисман. Һәм инде хәзер без сезнең белән бергә бер видео ролик карыйбыз. Ул да булса лидерлык биләр форум турында ролик. Безнең инде бүген 4нче соңгы көн форум узып та китә, ләкин әйдәгез әле аны хәзер искә төшереп алыйк. Игътибар. Карыйбыз.
Әйе, менә шундый искиткеч ролик әзне искә төшердек узган көннәрне лидерлык биләр форум һәм шуны әйтергә кирәк. Менә бу видеороликны безгә Россия мәктәп укучылары хәрәкәтенең медиа командасы әзерләде, бүләк итте. Рәхмәт сезгә, афәрин. Дуслар, без дәвам итәбез һәм безнең киләсе рубрика ул да булса сәләтле кунак. Сәләтле кунак сәхифәсе биредә Сәләт яшьләр үзәге директоры, штаб җитәкчесе Айгөл апа Габдрахманова. Алкышлар! Айгөл апа, мин бик шат сине күрергә. Мин монда икенче чыгарылыш барым һәм иң шәп кунаклар миндә дип уйладым. Кичә дә, бүген дә. Рәхмәт, Ислам абый. Барызга да сәлам. Сәлам безнең караучылар. Сәлам, Сәләт. Әйе, безнең караучылар монда. Сез дә исегезгә төшерәм, комментарийлар языгыз. Бәлкем Айгөл апага нинди булса сораулар булачак. Айгөл апа, традицион сорау, кайфләр ничек? Шәп. Алда гөл. Үзеңә кычкыру авыр. Якында тагын кешеләр булса әйбәт. Әйе. Әйдәгез бергә, тагын бер кат, бергә. Айгөл апа, кайф ничек? Шәп. Алда гөл һәй, монда рәхәт шуны бел һәй. Алда гөл һәй, монда рәхәт шуны бел һәй. Искиткеч. Менә хәзер чыннан да шәп. Айгөл апа, соңгы көн, соңгы форум моңсумы сиңа? Бераз гына моңсурак, чөнки без Җәй буе монда биләрдә һәм гомумән ел буе инде хәзер без биләрдә, чөнки фәнсәр дә бар. Ләкин сәл кешеләр булган чакта кыр ничектер үз атмосферасы белән үз мөхитендә яши. Инде сәл кешеләр иртәгә кайтып киткәч, без үзебез генә калгач, бераз гына бушаеп китер. Һәм ләкин бу теге бик үк моңсу елый торган вакыт түгел. Бу бер җәйнең узуы, икенче җәйгә әзерләнү башлауы, шуңа күрә бу табигый момент. Моңсуланабыз бераз гына, ләкин алга таба яңа көчләр җыя башлыйбыз. Әйе, менә син 6 форум дәвамында монда. Менә иң теге исеңдә калган мизгелләр бармы? Менә бу барлык 6 форумны алсак, бәлкем ул ачылу тантаналары, бәлкем ул ниндер шара, бәлкем ул ниндер Дөресен генә әйткәндә, барысы да теге бер җәй кебек бара минем өчен. Топ 3. Топ 3. Әйтә аласыңмы шулай теге? Әлбәттә, беренче көн. Әлбәттә, беренче көн. Беренче форумның беренче көне, чөнки яңа сәл кешеләр килгәндә, мин хәтерлим, бераз гына барыбер дулкынланабыз. Ел саен бер ай бер эшләсәк тә, ел саен дулкынланам, чөнки яңа сәл кешеләр килә. Üçüncü smen vaqtında biz bilgilədik şəməhə futbolkalar həm ikinci, üçüncü dərəcələr bilən bizning Aydaman, baz җитәкләрне həm şul momentda istə qaldı. Çünki bu yılını ayrıca bik күп иде ул шушы билгеләргә ия булган кешеләр. Həm biz аларны озак итеп рәхәтләнеп бүләкләдек. Həm üçüncüсü ул кичәге планерка. Кичәге планерка. Килешә, миндән дә булдым. Бик шәп булды. Аерым рәхмәт шул планерка өчен сезгә, безгә дә шундый бәйрәм булды оештыру комитетына. Һәм инде менә Сәләткә беренче генә килүчеләргә син нинди, менә кемдер карый мәсәлән безнең җанлы Сәләт эфирларын, Сәләттә булганы юк. Һәм гомумән әтиәнләргә ниндер киңәшләр бирә аласыңмы? Кемнәр әле Сәләттә булмады? Шушы бәхетне һәрбер кешегә татырга дип теләр идем. Рәхәтләнеп рәхим итегез Сәләткә, Сәләтнең аланнарына, Сәләтнең форумнарына, Сәләтнең проектларына, Сәләт йортына, Сәләт клубларына, гомумән Сәләт мөхитенә Сәләткә рәхим итегез. Һәм бер дә курыкмагыз, кыюрак булыгыз. Әгәр дә сезнең килү яисә катнашу теләге бар икән, андый мөмкинлек һәр вакыт бар һәм һәр вакыт табыла. Үз фикерләрегезне җиткерер өчен һәм без әйтәбез Сәләт мөмкинлекләр мөхите, шушы мөмкинлекләрне без һәр вакыт тудырырга әзер. Шуңа күрә рәхим итегез, без барыгызны да көтәбез. Мин бартык. Афәрин! Афәрин! Дип әйтә алам. Айгөл апа, без синең белән әле дәвам итәбез. Әлегә дуслар, без сезнең белән видеоролик карап китәбез. Ул да булса сәламнәр сәхифәсе. Карыйбыз. Килә алмаган дуска Салахиев. Кемнәр безне таныды? Сәлам! Пермь өлкәсенә Барда районына зур сәлам! Сәлам! Аспарух, 4-нче форум кызларга сәлам! Килә алмаган дуска Салахиев Ралифка сәлам!
Киләчәк сәлкешләргә сәлам! Космонавтларга җирдән сәлам! Үз сүземә сәлам. Бабай һәм нәнәй сәлам. Сәләттән сәлам! Менә шундый сәламнар, Айгөл апа. Шәп. Таныш кешеләр күрдеңме видеода? Әлбәттә, барлык сәлкешләрендә. Барлык сәлкешләрендә һәм Җәүдәт абыйга да сәлам җиткерделәр. Җәүдәт абый ул һәрвакыт безне карый, шуңа күрә без аерым һәрвакыттагыча Җәүдәт абый сезгә кайнар сәламнар җиткерәбез. Сәлам, Әдип Әлмир. Сәлам, Әдип Әлмир. Айгөл апа, әйдә, беләсеңме, бер уен уйнап алыйк әле синең белән. Монда бит инде шуны әйтергә кирәк, син һәр ачылу тантанасында, һәр ябылу тантанасында, син сәхнәдә, син барлык сәлкешләргә теләкләр телисең, әлемнәрне без төшерәбез. Һәм инде хәзер беренче көнне безнең шундый кичке чара иде. Ышанам, ышанмыйм. Анда безнең директорлар сәхнәгә чыга иде, һәм берәр факт әйтә идек шул директорлар турында. Балалар инде җавап бирергә тиешләр иде. Ышаналармы ул фактка юкмы? Һәм инде хәзер синең турында да безнең җавапта фото булачак. Мин сиңа сорыйм, син әйтәсең, ышанасыңмы аңа, юкмы? Синең турында булачак. Менә кара әле, менә 2022 елда беренче форумда, Һөнәрләр биләр форумында син сәхнәдә басып тордың. Ачылыш тантанасы. Син сәхнәдә. Һәм синең башыңда Сәләт биләр форум кепкасы, мерч. Бу чыннан да шулаймы, юкмы? Юк, ышанмыйм. Ышанмыйсың? Син хәтерлисең, бер нәрсә дә юк идеме, эшләпә бар идеме? Юк, минем баш киеме юк иде. Мин гадәттә сәхнәгә баш киемсез чыгам. Ярый, әйдәгез карыйк дөрес җавапны. Шыннан да дөрес. Ну, афәрин, Айгөл апа, супер. Просто синең монда мерч, безнең толстовкалар, анда жилеткалар, мин уйлаган, бәлкем син хәтерләмисеңдер һәм кепканы. Ярар. Ну, беләсең, бу бик гади сорау иде. Әйдә, бу елгы сораулар гади. Без 2019 елга күчик. 2019 ел. Шулай ук Лидерлык биләр форум, беренче көн ачылыш тантанасы. Димәк, һәм син кидең 2019 елның биләр форумның толстовкасын. Ышаныйк, мин шушы ачылу ябылу тантанасына... Бу ачылу тантанасы. Мерчларны киергә тырышам. Ышанам. Син ышанасың. Кем ышана монда залда? Шулай ук. Кем ышанмый? Монда 50-50. Карыйбыз дөрес җавапны. Юк, монда мерч түгел. Күрәсең, анда артта кемдәдер мерч, кемдәдер юк. Һәм синең шундый розовый жилетка. Һәм беләсеңме, шуны әйтергә кирәк, бу бит 6-нчы форум. Чөнки беренче форумда син 100% ачылыш тантанасында толстовкаң бар, һәм 5-нче форумда, 6-нчы форумда бәлкем ул стиралкададыр. Монда минем Барселона толстовкасы. Барселона, син Барселона өчен җанатасың, футбол командалары арасында. Юк, Барселона шәһәре. Барселона шәһәре. Ярый, аңлашылды. Һәм хәзер соңгы фото булачак. Безнең булды 22 ел, 19 ел, хәзер без Сәләт Раушан аланына 2013 елга күчәбез. Син хәтерлисеңме ул елны? Хәтерлим, 2013 ел без синең белән булдык. Нәкъ шулай. Августта иде, чөнки анда универсиада иде. Һәм без Сәләт, син директор идең, мин өлкән Айдаман. Нәкъ шулай, мин директор идем, шундый кызыл футболкада, син дә кызыл футболкада, өлкән Айдаман. Һәм Раушан 2013 ачылу тантанасы бара. Һәм синең киемнәрең, без бүген киемнәр турында сөйләшәбез. Син әйтә аласың сразу шулай. Мин кызыл футболкада булганмындыр. Юк, мин сиңа әйтәм, монда 3 факт. Барысы да булырга тиеш. Синдә кызыл футболка, кызыл шорты һәм кызыл бандана. Бу дөресме, юкмы, ышанасыңмы? Бу дөрес, мин ышанам, чөнки минем кызыл шорты бар иде универсиададан калган. Бардыр инде, ачылу тантанасында. Универсиададан калган, һәм мин аларны кызыл футболка белән комплект итеп киеп йөридем. Бәлки бандана. Бандана ак төстә булгандыр, яки кепка. Син бит ачылу тантанасына кимисең баш киемнәр. Ул бандана кызыл төстә булырга тиеш иде, чөнки мин банданаларны яратмыйм, аны миңа бүләк иткәннәр иде. Шушы сменаның беренче көнендә. Миндә ул юк, гомумән банданалар, ул бер генә бар иде, һәм ул кызыл иде. Димәк, син бу фактларга ышанасың? Ышанам. Ышанасың. Димәк, игътибар экранга, Сәләт Раушан 2013 ачылу тантанасы. Мин, Айгөл апа, супер!
Чыннан да Кызыл Бандана һәм 2 дөрес җавап булды. Айгөл апа, афәрин, сиңа бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Мин бик шат идем сине монда күрергә. Ләкин безнең тагын бер мизгел бар. Без бит инде хәзер ачылу тантанасы турында сөйләштек. Безнең хәзер ябылу тантанасы булачак монда. Син каршы түгелме? Без үткәрәбез. Син бит һәр вакыт әләмнәрне төшерергә дип әйтәсең, әләмнәрне күтәрергә. Без хәзер җанлы сәләт әләмен төшерәбез һәм мөмкин булса Азат абыйсы, әйдә Айгөл апага син бу бауны бир һәм без алкышлап алабыз һәм күчәбез. Фразаны син әйт. Игътибар әләмгә һәм 2022 елның җанлы сәләт әләмен төшерергә. Торырга кирәк. Без торсак, ярый. Яңа дуслар таба. Әйдәгез бергә җырлыйбыз инде. Җилкәндереп йөрәкләрне, Аштан үскән биеклеккә, еллар үтеп кешелекне, өйрәтсин изгелеккә. Афәрин. Димәк. Шулай итеп, безнең 2022 елның җанлы сәләт чатыры һәм проекты ябык дип игълан ителә. Нәкъ шулай. Афәрин, алкышлар. Котлыйм команда. Афәрин. Котлыйм командага әлбәттә айрым алкышлар. Бик зур рәхмәт Айгөл апа бүген безнең белән бергә булган өчен һәм инде җанлы сәләт эфирларын биләрдәге, бәлки әле ел дәвамында тагын да булачак, ләкин форумнарның биләрдә булган җанлы сәләт чыгарышлары безнең тамам. Азат абыйсы, тагын аска төшәрбезме? Мин булай утыра алам. Ярый, бик зур рәхмәт Айгөл апага. Без инде сезнең белән дәвам итәбез һәм хәзер безнең тагын бер сәхифә булачак. Ул да булса иҗади кунак. Безнең һәр вакыттагыча иҗади кунаклар безнең эфирларны ача. Һәм инде шуны әйтергә кирәк, кызганыч, безнең эфирыбыз әкренләп инде тиздән бетәчәк, ләкин безнең әле бар бер шундый мизгел, ул да булса иҗади кунак сәхифәсе һәм бүген беләсез, мин инде җыр яңгырый. Минем иң яраткан җырларымның берсе, ул да булса Зәринә Вилданова һәм Илгиз Шәйхразиев башкаруындагы Ау җыры, ләкин инде бүген аны безнең кунаклар Гөлназ апа, Тимур абый, Федя абый башкара, шундый кичкенә генә ремикс булачак. Димәк, иҗади кунак. Рәхим итегез. Тормыш дигән орманда югалмай ялгыш, кил яныма якынрак алсалмак сулыш. Әйе, җәйнәсеңдер ишеңә, күңел аш бар кешеңә. Hey koşama biye bu bitsin atlanış, Күп уйлама бигрәк җиңел бу рәхәтне тыю. Курыкма, монда сездән бездән башка беркем юк. Әйе, мин сине эзлимдер, күзләреңне күзлимдер, аралардан югалма, монда бул кыю. Авыр сине табу, игә кайдамады. Dur. Суга сал китәр барбыр шуларың агында. Бу юл хәялдә карамадым багында. Алырмын бәлки дәрес һәм барда булыр дөрес. Тормышта барыбыз, хуҗа үзебез. Күп уйлама, бигрәк җиңел бу рәхәтне тыю. Курыкма, монда сездән бездән башка беркем юк. Әйе, мин сине күзлимдер, күзләреңне күзлимдер, аралардан югалма, монда бул кыю. Авыр сине табу, игә кайдамады.
koşup yürüsün seni yegip Koyda koşup yürüsün sen Korkma seni tabam korkma Bir, iki, üç, dur Gülnaz apa, Timur abi, Fedya abi, biridə qotıraq alqışlıq. Bu bizning soңғы efirinin soңғы jırı buldu. Şuna görə qaynar alqışlar Gülnaz apaga, Timur abiga ham Fedya abiga. Super, iskitkiş buldu. Mena bik uşadı. Sizge de uşadı deyip şanып qalabız. Əgər də uşasa siz indi edəgiz kübrək like'lar bizge qoyğız, kübrək kommentariyalar yazığız. Biz bik bəxtli buluruz. Əgər də bizim like'lar, kommentariyalar kübrək bulsa. Əzgінə oqıb alabız. Mında Sələt Ut deyip yazılған. Ham hatta Aygül apa Abdurrahmanov da bizge yürekler jibərə. Barısında ilgirə, efirda da bulurğa da bizge kommentariyalar yazırğa da ilgirə. Ham indi dostlar, hürmetli tamaşaçılar. Şuna da bik moңсу mizgil. Özünüz görəsiz, elinde ələmni biz düşürdük. Canlı Sələt efirların yabıq deyip ilan etildik. Hem hazır bizden soңғы efirinin bıyılғы forumlardan çıkan soңғы efirinin soңғы minutlары, soңғы mizgilleri. Bu mizgilde siz bizge şulay birnеше kommentariy yaza alasınız. Nindi çağırılış, mesela sizge kübrək ışadı, belki nindi alıp barışı sizge kübrək ışadı. Hem indi kim нәрселәттә buldu. Min bugün Aygül apadan sıradım. Nindi mizgil bu forumlarda sana kübrək ışadı. Siz de şul turda bizge yaza alasınız. En iste қалған mizgiller turunda. Hem indi ayrım bik zor rahmet aytası kile barlıq komandaga alar biride yigitler kızlar eyde güzeli özünüzni alkışlap alığız eli. Siz əfərin, qaytıda özünüzni alkışlayıq. Hem yalgışmasam tizden bizning bulaşaq mı isimleri barlıq komandanın? İndi onlar buldu. Min hatta көрмәдім. Barlıq bu canlı Sələt proyektdən çınğa aşıған kişilərə əfərin. Biz indi sizin bilən sağ bulaşabız. Келесі yılını əlbəttə görüşürüz. Hem şuna aytırğa kirək. Bizning indi canlı Sələt 3-cü yıl yaşı. Biz 2020-ci yılda birinci tapqır efirға çıktıq. Studiya başqa idi. O özgərə, o üsə, canlı Sələt üsə. Şuna görə siz də bizning bilən birgə bulığız. Sələt bilən birgə bulığız. Görüşürüz. Rəhmət.